Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Осу Нуриева, исәнмесез? Все с огромным желанием идут служить в армии. Азнакайда көзгү чакырылыш старт алды. Бала төп пассажир, уяу бул шофер. Әлмәттә даими профилактика шалып барыла. Файдасы булмагач, алданганын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Кырык алдарлар кармагы. Шәхси тормышны җайга салу 19500 сум. Азнакайда көзгү чакырылыш старт алды. Хәрби чакырылыш комиссиясендә 20-гә якын ир-егет үзләренең армия хезмәтенә әзер булуларын дәлилләде. Бу хакта тулырак мәгълүмат Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллин сюжетында. Хәрби чакырылыш комиссиясе белән район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов рәислек итә. Аның белдерүенчә, комиссия узарга килгән егетләр армия хезмәтенә яраклы һәм көзгү чакырылышка әзер. Все с огромным желанием идут служить в армии. Армия хезмәте җитди һәм җаваплы хезмәт, һәм Россиянең кораллы көчләрен безнең районның абруйлы, чыныккан, ныклы егетләре бу юлы да лаеклы рәвештә тулыландырачаклар. Иң мөһиме, аларга чыдамлык, сабырлык һәм сәламәтлек юлдаш булсын. Хәрби комиссариатта медицина тикшеренүгә узу һәм районның чакырылыш комиссиясе эше оешкан төстә канун таләпләренә нигезләнеп алып барыла. Хәрби комиссар әйтүенчә, кораллы көчләр сафына техник белемле егетләр аеруча кирәк, һәм андыйлар бездә аз түгел. Я закончил Казанский федеральный университет, бакалавр. Решил... Казан федераль университетының бакалавр өлешен тәмамладым. Алга таба алган белгечлек буенча хәрби билет таләп ителә торган структурада эшләргә телим. Шуңа күрә армия сафларында хезмәт итәргә теләк белдердем. Поэтому есть большое желание пойти в армию. Призывник Харас Булат Асипович по состоянию здоровья годен к военной службе. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда бала төп пассажир һәм такси акцияләре узды. Бер көндә узган 2 акциядә дә машина йөртүчеләргә юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерделәр. Тулырак Лина Хәсәншина материалында. Балалар төп пассажир акциясын юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре 6-нчы мәктәпнең яшь хәрәкәт инспекторлары белән берлектә оештырды. Алар машина йөртүчеләргә балигъ булмаган балаларны автомобильдә йөрткән вакытта куркынычсызлык каешларын һәм балалар утыргычларын куллануның мөһимлеген искәртте. Чөнки пассажирлар өчен җаваплылык автомобиль йөртүчедә. Акция барышында машина йөртүчеләрне туктатып балаларны куркынычсыз йөртергә өндәделәр һәм тематик бүләкләр тапшырдылар. Ребенок в безопасности, потому что вот самое главное. Безопасностью, чтобы уж и ремень все было и аккуратно. Мәктәпләрдә көн сайын дәрес алдыннан балалар юл йөрү кагыйдәләрен кабатлый, и мәктәп маршрутларында булдыра. Тәҗрибәләре белән балалар акция барышында бүлешә. Яктылык кайтару элементлары бармы? Балалар куркынычсызлык каешын такканмы икәнне карый, искәрмәләр тарата. Ди 6-нчы мәктәпнең тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Диләрә Садыкова. Чараның ни дәрәҗәдә мөһим булуын ЮХИДИ хезмәткәрләре дә ассызыклый. Цель акции – профилактика и снижение тяжести последствий дорожно-транспортных происшествий с участием несовершеннолетних. Акцияның максаты балигъ булмаган балалар катнашындагы юл транспорт хәрәкәтләрен булдырмый калу. Профилактик чара ярдәмендә 7 яшьтән кече балаларны йөрткәндә автоутыргыч дөрес кулланган вакытта гына саклый икәнне искәртәбез. На то, что детские автокресла выполняют функцию защиты только в случае их правильной эксплуатации. Такси оператив профилактик чарасы барышында автоинспекторлар пассажирлар йөртүче транспорт чараларының хәләтенә һәм документларга аеруча игътибар итә. В период с 5 по 15 октября отделом ГИБДД, отделом МВД России по Альметьевскому району проводится оперативно-профилактическое мероприятие «Такси». Такси профилактик операциясы 5 октябрьдан 15-нә кадәр уза. Ул пассажирлар һәм багаж йөртүдә булган хукук бузуларны искәртү өчен оештырыла. Обеспечение безопасности перевозок пассажиров автомобильным транспортом. Әлмәт районы буенча юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт инспекциясының юл патруле хезмәтенең аерым взвод командиры, полиция капитаны Рамил Сәфәров сүзләренчә, таксистлар арасында иң еш очрый торган хукук бузу такси хезмәтен лицензия булмаган килеш күрсәтү. Таксида эшләүчеләр фикеренчә дә лицензия булу мөһим. Ул хезмәт күрсәтүнең сыйфатлы булуын күрсәтә. Ну, какая-то должна быть, да, чтобы отвечать требованиям качества обслуживания услуг народу. Лина Хәсәншина, Милена Валеева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Соңгы вакытларда кырык алдарларның ялган социаль хезмәткәрләр, ялган газовик яки электриклар сыйфатында өлкән яшьтәге пенсионерларның өйләренә кереп, акчаларын чәлдереп чыгып китүләре турында күп сөйлибез. Сак булыгыз дип гел язып торабыз. Ләкин безне халык ышанучан һәм ярдәмчел булуыннан оста файдаланучылар кимеми. Киресенчә, алдау юлы белән баюның яңадан яңа юлларын табып кына торалар.
Менә хәзерге очракта да Әлмәттә яшәүче хатын-кыз үзе үк җинаятьчеләргә чыга һәм 20 мең акчасыннан колак кага. Әлмәттә 63 яшьлек ханым шәхси тормышын җайга салырга теләп, интернетта дәваланучылар сайтын таба. Ул ресурска теркәлә, ә инде кич белән аңа Роман исемле дәвалаучы шалтырата. Ул үзен нәселдән килгән сихерче дип таныштыра. Ират аңа дога укырга вәгъдә бирә. Хатын дәвалау нәтиҗәсен 2 көннән соң күрәчәген әйтә. Үз хезмәтләре өчен Роман исемле ир 5000 сум сорый. Өметен югалткан хатын аңа акчаны шундук күчерә. Мөгъҗиза булмагач, пенсионер ханым шул ук сайттагы тагын бер белгечкә мөрәҗәгать итә. Анысына 14500 сум акча күчерә. Мария исемле дәвалаучы Әлмәттә яшәүче хатын-кызның очрагын бик җитди дип атый. Шуңа күрә Түбән Новгород монастыреннан монахинялар белән юла үткәрергә тәкъдим итә. Файдасы булмагач, алданганын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта җинаятьче кузгатылды, тикшерү бара. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Ел ахырында Россиядә барыннан да элек азык-төлек булмаган товарлар, мисал өчен бензин, төзелеш материаллары, тукыма һәм тәмәке кыйммәтләнәчәк. Бу хакта РИА Новости агентлыгы хәбәр итә. Басма Икътисади үсеш министрлыгы әзерләгән инфляциянең аерым күрсәткечләрен фаразлауга таянган. Ведомство мәгълүматлары буенча бу тармакта инфляция 7,2% тәшкил итәчәк. Бер ел эчендә азык-төлек булмаган товарлар 6,8%-ка кыйммәтләнәчәк. Шул ук вакытта министрлыкта 2022-2024 елларда әлеге продукциянең инфляциясе үзәк банк фаразлаган 4%-тан югарырак булмаячак дип саный. Алга таба яшелчә һәм җиләк-җимештән тыш булган азык-төлек товарлары урнашкан. Известия газетасы язуынча, 2021 ел ахырында аларның бәясе узган елның декабрь белән чагыштырганда 6,6%-ка артачак. Алар бер ел эчендә уртача алганда 7%-ка кыйммәтләнәчәк. Шулай да алдагы 3 елда әлеге секторда инфляция тотрыклы төс алачак дип фаразлый Икътисади үсеш министрлыгы. Министрлыкта шулай ук 2021 ел ахырында азык-төлек бәяләре тулайым алганда 5,3%-ка артачагын искәрттеләр. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Әлмәттә өстәмә вакцинация пункты эшли башлады. Вакцинация итендә яхшы салыйлар. Вакцинация узган пенсионерлар бәхетләрен лотереяда сынады. Бүген христиан дини календарында Бакрау. Реклама тизләшәк, безнең белән калыгыз. Әлмәт районында 14 октябрьдан тагын 10 өстәмә вакцинация пункты эшли башлады. Шулай итеп, бүгенге көндә прививканы вакцинацияләүнең 16 пунктында ясарга була. Прививканы Әлмәт үзәк район хастаханәсенең 1, 2 һәм 3 поликлиникаларында, Әлмәт район үзәк хастаханәсенең 1 һәм 2 офисларында, Түбән Мактама бистәсендә, Панорама сәүдә үзәгендә һәм Татнефть медсанчастында ясатырга була. Моннан тыш, үз-үзеңне һәм тирә-юньдәгеләрне коронавирустан якларга теләүчеләрне стоматология сырхауханәсендә, Республика кан үзәгенең филиалында, наркология диспансерында һәм Әлмәт район башкарма комитетының медпунктында көтәләр. Булачак әниләр өчен вакцинация аерым оештырылган. Алар йөклелекнең 22 атнасыннан башлап перинаталь үзәкле балалар шәһәр хастаханәсенең хатын-кызлар консультация үзәгендә прививка ясый алалар. Моннан тыш, Әлмәт тире-венерология диспансерында чит ил гражданнары, Әлмәт медицина көллиятендә студентлар коронавирус инфекциясеннән вакцинацияләнә алачак. Эш режимы һәм пунктларның телефоннарын экраннарыгызда күрә аласыз. Вакцинация пунктларыннан иң уңайлы вариантларны сайларга, күрсәтелгән телефон номеры буенча язылырга һәм билгеләнгән вакытка килергә кирәк. Үзең белән паспорт, СНИЛС һәм медицина полисын алырга кирәк булачак. Шулай ук Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинет һәм ул расланган булуы мөһим. Әгәр ул юк икән, теркәлү узарга һәм шәхесне расларга кирәк булачак. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. COVID-19-га каршы Әлмәт районында ай сайын 2000-нән артык пенсионер вакцинация уза. Алар арасында ай сайын велотренажер, велосипед сыман кыйммәтле призлар уйнатыла. Өлкәннәр тышлы вирустан вакцинация ясатуның әһәмияте турында аңлый һәм актив катнаша. 1 сентябрьдән 30-на кадәр вакцинация узган лаеклы ялдагы Әлмәтләр реестрга кертелә. Һәрберсенең үз номеры була. Шул номерлар арасында лотерея уйнатыла. Һәр номер артында пенсионерның фамилиясы, яше, кайчан вакцинация узганы, кая яше икәнен теркәлә. Бүгенге лотерея уйнатуда сентябрь аенда вакцинация узган 1668 кеше катнашты. 104,
Номер 104. 104 у нас Гилязова Ильфира Максумовна, 17 декабря 59 года. Вакцинация өткән пенсионерлар арасында лотерея уйнатуы ноябрь айына хәтле барачак ди оештыручылар. Кто прошел вакцинацию от ковида-19? Прививка ясаткан 60 яшьтән өлкән пенсионерлар арасында бер велосипед, 5 пар скандинавия йөрүшле таяк, тренажер уйнатабыз. Палок скандинавской ходьбы и тренажер. Лотерея уйнатылганны карарга 3нче катка биредә ял итүчеләр дә менгән иде. Vaksinasyon bitinde yaxşılık salıyorlar. Bak ahire belgeletti gel. Бу юлы да лотерея уенына килүчеләр санаулы гына иде. Вакцинация узуга карамастан өлкән буын вәкилләре саклануга җитди карый һәм сәбәпсез өеннән чыгарга тырышмый. Лина Хәсәншин, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакытлыча Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. 14 октябрь христианнар Покрау көнен билгеләп үтәләр. Иске календарь буенча бу көн 1 октябрьгә туры килгән. Җир ананы хөрмәтләп, биргән уңышларына рәхмәт укып, корбан китерү, киләү итү бәйрәме булган ул. Әлеге елларның үзенчәлекләре хакында Әлмәтнең төбәкне өйрәнү музеенда фикер алыштылар. Биредә Әлмәт музыка коллегияте студентлары укучылар белән очрашты. Чара мәктәп укучыларының чыгышы белән башланып китте. Очрашу дини халык бәйрәмнәренең берсе булган Покрауга багышланган иде. Покров көне ул урыс милли бәйрәме. Именно этим праздником заканчивались полевые работы, и весь народ готовился к зиме. Студентлар әзерләгән чыгыш исә диплом эшенең бер өлеше. Татарстанда яшәүче халыкларның фольклорын өйрәнүче егет һәм кызлар шулай итеп үзләре генә үсеп калмый, ә үзләреннән кичкенәләргә дә белем бирә. Шушы көннән башлап аулак өйләр башланган, халыкның уен уйнарга, кич утырга күбрәк вакыты калган. Покров көненнән соң гадәттә туйлар башланган. Әгәр җилкәнчәк Покров көнендә танышса, гомергә бергә була дигән гыйбарәдә булган. Борынгылар бу көнне төшкән кар катламы, кәләшләрнең туй бизәге дип әйтә торган булганнар. Ширкәүгә барып кияүгә чыкмаган кызлар, аларның әниләре киләчәктә яхшы ир, нык гаилә теләп дугалар кылганнар. Этот праздник Бу бәйрәм балалар мәдәниятен онытмасын өчен, үткәнне белсен өчен багышланган. и знали, что было в прошлом. Хәзер бит инде күп кенә балаларны карасак, алар барысы да телефонда. Безнең җиткерәсебез килә, менә ул телефоннардан башка да элек ничек шулай интернеттан, телефоннан башка ничек безнең әби-бабайларыбыз ял иткәннәрен һәм ничек күңел ачканнарын җиткерәсебез килде. Покров көнен шулай матур итеп, ныгытып бәйрәм иткәннәр. Бу көнне көз кышка үзенең урынын биргән. Покрау көненә карап киләсе кышның нинди булуын билгеләгәннәр. Покрау көнне җилкән чыгыштан исә салкын кыш киләчәк дип ышанганнар. Бу көнне төшкә кадәр көз булса, төштән соң кыш башлана. Шуңа күрә халыкта покрау үтте, кыш җитте дигән әйтен дә бар. Тамашаны караган балалар соңыннан чарада катнашкан Әлмәт музыка коллегияте студентлары белән фотога төштеләр. Төбәкне өйрәнү музеенда музыка чарасы һәр айның 2нче сишәмбесендә үткәрелә. Ноябрь аенда ул татар халкының милли бәйрәменә багышланачак ди оештыручылар. Алсамиров, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер оператор Олия Бейрамалова сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.